Barcha maqtovlarimiz, rahmatlarimiz, shukrlarimiz bizni yo'qdan bor qilib, endi ushbu dunyoga ko'rkam qiyofatli etib yaratib, yuraklarimizga iymon nurin bo'lak etuvchi, o'zining rizolig'i bilan jannatga kirituvchi, o'zining azobi bilan ashu bilan jahannamga soluvchi, endi birdan-bir ibodatga loyiq bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolaga borib erishsa edi. Sevgili Rasulimiz, Akromimiz, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salatlarimiz, salamlarimiz erishib, endi Alloh taolo o'zi va'da etgan maqomul Muhammad darajalarini berib, ulug' fazilatlarini Alloh taolo tog'inda ulug'aytsa edi. Bizga uning ortidan uyarib, uning ummatidan bo'lib, uning sunnat amallarini dunyoga oshirib, endi uning shafaatini yo'lshularga bularga nasib etsa edi. Bugun alhamdulillah Safar oyining birinchi kunlari, endi juma kun Alloh subhanahu va taolo ushbu juma'larimizni muborak qilib, endi atlagan adımlarimiz sayin gunohlarimizni kechirib, endi ulug' darajalarga ko'tarsa edi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa'lam annahu la ilaha illalloh." Bildi Allohdan bil, Allah, ondan boshqa ilahi zot yo'q. Знай, он Allah, нет иного божества, кроме Него. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ayta, знай, bildi. Endi biz bu oyatni ko'p topqirlar ishlatamiz. Bu oyat bilan ko'p topqirlar aytamiz. Yani ishonu bilan biluv orasida zo'r ayirma bor. Bil degashdan so'ng, yani bil, ul ishonug'ina tugul, ul uverni, yani sen endi 100% yaqin bilan, haqliq bilan aytasiz, bilasing, Allohdan boshqa ilahi zot yo'qni Alloh taolo bildi. Neshiksang bilirga ya Rabbim desang, endi Alloh subhanahu va taolo ayta, har bir dunyolikdagi bo'lgan jismda Alloh taolaning borlig'ini ham Alloh taolaning birligine dalil bor. Как же узнать, что Аллах таala один? Аллах таala ayta, Аллах таala говорит, в каждом творении есть знамение, что Аллах один, что Он есть, что Аллах один. Нешек, демек, инде шушы дүнялыкны өйрәнергә, изучением, методом познания. Инде шулайтыр biz өйрәнә, укый, өйрәнә, biz Аллах Тааланы познавать итә алабыз. Аллах Таала юлларын күрсәтте. Шулай ук Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Allah hadisinde özünü aytdı: "Taliben ilmu faridatun ala kulli muslimin vel muslimat." Her bir kişiye ilim alu tiyişli her bir musulmanga hem musulman kızına. Her bir kişiye, her bir musulmanga ilim alu farz. Hem biz bu koşkan işlerge Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytgan söz, Allah Teala bil degan söz bizga farz bo'lib tusha. Bu bizning ulug' vazifalarimizning birisi, ilim alu. Endi şulay yok Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ayta, sende bo'ldi ulug' ilim ahli ilim beruvchi. Yasin bo'l shakird ilim aluvchi. Yasin bo'l ilimni tinglovchi. Yasin bo'l ilim ahlini yaratuvchi. Lekin bo'lma kim mana shusha 4 aytilgan gruppadan, turkumdan 5-chisi. Будь ученым, который дает знания, или будь требующим шакирдом, который берет знания, либо будь тем, который слушает, либо будь тем, хотя бы будь тем, который любит знающих, но не будь пятым. Yani ilim almavşıda, birmavşıda, tinglanmavşıda, yaratmavşıda bulma andaydan. Qatı bağırlı, yani yüreğini yapma. Dünyani Allah'a, şuşu güzellikке, yani yapma yüreğini, karanlıkka düşme. İlim alıp özünden, yani iseneyt, kalbini iseneyt. Eğer de sen şunday kişilerdensin iken, demek sen avru kişi, sırxav kişi, hatta senin tenin 5 bağana kötərlik, 5 ağaç kötərlik kişi bolsan da, tenin güçlü bolsa da, kalbin senin avru. Ne büttim? Indi şulay Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, min aluşu, yani ilim ahli bilen ibadet kılışının ayırması, benim büyüklüğüm sizning eng miskin ahillar bilan qaraganda kebek dedi.
яни превосходство знающего над поклоняющимся, такая же, как мое превосходство над низшим из вас дейді. Яни ғилім әхілләрі Пeygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ұлық дәрежеге көтерді. Ғилім алуға зор дәреже берілді. Нешік сән аңларға поклоняющий, біз бедгір яратабыз, яғни ғибадулла, яғни Аллах тілі ғибадет қылушылар, 5 вақыт намаздан қала сүннетке, нәфіллерге, мәшетке шақырабыз, яғни көп ләқа, нешік сән аңларға. Әгәр дә ғилім алмайша ғибадет білән генә шүгілленсәң, сені шайтан, яки икенче бір yol, нәфесің сені ислам динінен, дұрыс yolдан, хақ yolдан алып кетірге мүмкін. Дұрыс yolдан тайылырға мүмкінсің. Шуңа күрә дә ғилім ул ғибадеттен үстінірек. Яғни нәфіл ғибадеттен үстінірек. Маңа нешік үрнәк болырға? Мисал үшін, бүгінгі күнде біздің арада да шундай халет, әме? Яғни бізде, әлхамдулилlah, 5 вақыт намаз оқыла, шунда нәфіл ғибадетлері қылына әзмі көпме. Ләкин ғилім алу бик низкий уровеньда. Менә кайчан Пeygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem өзі хак дин белән, ислам дине белән гарәпләргә килгәнче, аларда җаһилият заманында біз беләбез Кәгъбатулла янында 360-тан меңләгән әйберләре, потлары. Bir зур пот нидә Кәгъбатулла янында, тагын bir 10 пот шундый кичкенә иде, пот, yani идолы. Но до того, как они стали джахилими, алар булдылар кем? İsmail aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselamның, yani гарәпләр булдылар, Аллаһ Тәгаләгә табынучылар, ла илаһа иллаллаһны белүчеләр, bir Аллаһны танучылар. Һәм алар үзләрен İbrahim aleyhisselam һәм İsmail aleyhisselamның потомоклары дип санап, гыйлем алудан туктадылар. Перестали брать знания. Они довольствовались только лишь поклонением. Как Исмаиль алейхиссалам, как Ибрахим алейхиссалам показал, таваф делает, хадж делает. Вот они этим занимались постоянно. Познание оставили. Среди них знающих очень было мало. И вот когда пришел Амр ибн Люхай, один из них, лидеров, и путешествие белән барды, сәфәр белән китте ерак юлларга, дальний края. Он увидел бүтән халыкларны, как анда разные идолы, какие-то каменные, кичкенә төрле идолы. Он спросил, нәрсә бу? Бу нәрсә? Он сказал, ему айттылар, вот это дает дождь, это дает благодатное пропитание, это дает потомство, это помогает этому, это помогает, то есть разные шундай идолы. Он сказал, о, прикольно. Безгә дә кайтарга кирәк. И менә шундай ни белән, движение белән алып кайтты берсен. Әлбәттә, кешеләр аны кабул итмәде беренчесе, ләкин берсе кабул итте. Берсесенә ошады, тоже алды. Потом икенчесе алды, өченчесе алды. И вот так гарәпләр арасында многобожие таралды. Гыйлемсезлектән. Менә бүгенге көндә дә бездә дә шулай килсә, без әйтәбез, юк, мен беләбез, без килмибез, итмибез. Менә безнең авылда булган халат, может, кайбер авылларда булгандыр да. Кешене күмгән вакытта, кашан человека проводит на последний путь, у всех, нәсәле, сердца трепещут, әйме шундай инде. Ихласлык белән, хотят чем-то помочь, хотят как-то утешить, хотят как-то быть причастными шушыны эшкә. И вот шушында, когда без беләбез, өйдән кешене чыгардылар, аны яткырдылар нигә? Тактага күтәрделәр. И капкадан чыгып барганда берсе бер бабай туктата да. Туктагыз, әтәшне китерә, әтәшне суйганчы мине, белмим, ялаларын 3 тапкырмы, 2 тапкыр булай итеп чыгарга кирәк ди. Бүтән гынахысын үзенә ала ди. Вот менә шулай шиләрдә имеш анасын әтәшне суялар, гынахысы әтәштә калды, бу чипчиста кайтып китте, нигә заты җибәрделәр моны нигә. И кешегә ошады. И авылда шушы әйбер таралды. Яхшы бит. Гомер буе гынах кылдың, гомер буе дигән ишкә әйтим, ошамадың, итмәдең, монда сине үлдең дә, сине әтәшне суйдылар да, бүтән гынахың әтәшкә калды мискән. Менә шушындай әйбер тарала. Нәрсәдән? Гыйлемсезлектән. Инде шуңа күрә шундай гыйлемсезлекләр булмаса, безгә иң беренчесе гыйлем алу кирәк. Менә әлхәмдүлилләһ, хәзерге вакытта сентябрь айлары башланды. Балалар китә мәктәпкә. Балаларны әлхәмдүлилләһ без тырышабыз, укыдыбыз.
Уку икеле алма, бишле ал, тегесен булай иттереп тырыштырабыз, әйбер алып киләбез, нәрсәләр ул дополнительный укытучылар алып киләбез. Монда жүртәбез, тегендә жүртәбез. Булардан теге ясыйбыз. Хотя бер доцент әйтте, Рыбченков дигән, безнең мәктәптә бирә торган бер бөтен знанияларның 90% пустая информация. Если он bütün информацию 100% алса, он галим, ученый, но 90% он не использует все равно. 90% бала анда 10 ел не использует знаний. 90%-ка якын шәкъәтле из-за того, что дөрес мәктәптә образование бирелми, мин образование сөгә дип әйтмәгез, мин үземнең сүз түгел. Инде сез дә ишеткәнегез бардыр, что образование бүгенге көндә әзрәк артта кала. Шаймы, әзрәк аны яңарту кирәк, бөтен сүтәрәп мактаган кешене ишеткән жүгәлем, что безнең образование бик мактаулы. Мәктәптә дип әйтүем инде, я университетта дип әйтүем. Ягъни алар арасында еще психологический авырулар тарала. Менә шушы без тотабыз балаларны, ләкин үзебез турында онытабыз. Менә безнең бер хәзрәт бар Кукмарада, шундый бик күркәм миңа ошады, ул гомерлеккә истә калырлык. Менә без монда шөгыльләнәбез бит инде балалар белән мәдрәсә ясыйбыз. Бездә монда бар Коръән дәресләре дә, Муаллим Сани дәресләре дә, гыйбадәткә өйрәтү дәресләре, ислам нигезләре дәресләре дә, программирование, моделирование, 3D принтерлар, әйберләр, ЧПУлар, мастерскаялар, настольный теннис, футбол, монсы тегесе, бөтенсе дә бар бездә. Әмма менә әпкиләләр, кайбер бөтен кешеләр түгел, әлхәмдүлилләх, кайбер балаларны алып киләләр, телефонда уйнамас өчен монда. То есть өйдә телефонда уйнамасын, хотя бы монда килеп утырсын нитсен өчен. Но шул ук вакытта шушы ата-ана кайта да үзе телефонда утыра. Менә шушы хәзрәт әйтә, бүгенге көндә ди балаларны ди мәдрәсә мәктәпкә алып киләләр, нәрсә өчен? Телефонда утырмасын өчен, чтобы үзләре кайтып телефонда утырыр өчен. Менә шушындый көнгә калдык. То есть мы оставили такое положение, что люди приводят своих детей в медресе, в школы или дополнительные занятия спорта, чтобы не сидели в телефоне, чтобы родители потом пришли домой, сами сидели в телефоне. Yani kızганычка каршы, менә шушындый халат булмасын өчен балаларга хәерле үрнәк күрсәтергә кирәк, үзебезгә укырга кирәк. Коръән укыган телисең балаңның, үзең укып күрсәт. Көненә 1 сәгать утыр балаң янында. Балаң укымасаң итмәсә, син укып утыр. Сез бит күрәсез, ничек кичкенә балалар интернетта, бөтен анасың, бабайлар, әбиләр, дәвәниләр, ниләр берсе-берсенә җибәрәләр, ничек анда 2 яшьлек теле булмаган бала, бу әйтер Коръән укып утыра. Кичкенә бала ни өчен утыра? Потому что күрә әтисе янда утыра, укый. Әллә ул үскәчтән соң ул шушы связь, шушы метод обучения күчмиме? Күчә. 7 яшьтә дә, 8 яшьтә дә, 10 яшьтә дә, 20 яшьтә дә, 50 яшьтә дә. 50 яшьтә сиңа бул, синең бабаң әтиеңә 70 яшь булсын. Если синең әтиң 70 яшьтә укып утыра, 50 яшьтә, неужели сиңа әтиң, кара әти минем 70 яшьтә укып утыра, неужели мин укый алмыйм дип әйтмисең? Ягъни үрнәк башта балаңа күрсәтергә, гыйлем ал. Мәдрәсәгә ки вакытың ит. Алхамдулилlah, тырышырга кирәк. Бизнесменнәр нишеләр көне буе 24 сәгать бизнес турында уйлыйлар, һәр вакытта куялар шундый вакыт, чтобы алар курска язылалар, нигә язылалар? Байган сайын курсларның кыйммәтлеге арта, бирәләр бөтен акчаларын укыр өчен, развиваться итәргә кирәк. Развиваться итмәсәң, укымасаң, деградация бара. Инде хөрмәтле җәмәгать, бу әйткән сүзләрем иң башта үзем өчен, иң башта үземне үзгәртү өчен. Соңыннан чакырамын сезне дә шушы мәдрәсә эшләрендә дә, гыйлем эшләрендә дә, балаларны тәрбия эшләрендә дә дөрес гыйлем бирү. Кичә балалардан, мондагы егетләрдән, менә монда без бит футбол оештырдык, турнир оештырдык, яңа поток балалар килде. Мәчеткә нитмәгән, йөрмәгәннәр. Балалардан сорыйм, менә мин сезне күпме мәйтәм походка барырга безнең белән, күпме мин сезне уговаривал, чтобы с вами, ни один из вас не пошел. Анда тегеләй булай дип әйтәләр. Вот мәйтәм походка барыр өчен, мәйтәм, вот например, алар әйтәләр, әйдәгез тагын диләр, мәйтәм организация өчен бик авыр. Нәрсә авыр, мәйтәм, ни дип инде? Акча әзермесез бирергә, мәйтәм, чтобы организовать итсен. Юк ди, нәрсә анда без ди үзебез алабыз ди. Куна барасызмы? Куна барабыз. Яра алайсам, мәйтәм, бер үзегез организация, ну акча ашар өчен акча бирергә кирәк барыбер, потому что алып барырга, потому что резервләргә. Алар әйтәләр, без үзебез алып барабыз. Без үзебез алып барабыз. Бер төнгә мәйтәм, син алып барасыз. Алып барабыз. Ягъни бармаган бала ул белми ничек нәрсә икәнен. Ул гыйлемне алмаган, нәрсә икән, ничек икән. Ләкин барган баладан сора син. Ул сиңа бөтенсен аңлатып бирә, что авыр, не то что анда күтәрергә, бер нәрсәдер акчарга үзең алып бара. Бер нинди үзеңнең пакетыңны тотып күтәреп бару авыр. Ягъни бу гыйлем методым нәрсә?
Практики барып кайтты, нитеп кайды. Менә шуңа күрә гыйлемнең төрле юллары бар. Бар шушы без биргә тырышабыз менә хәзерге вакытта, чтобы балалар авырмады, арымады. Мәктәптән кайткан бала ул арыган уже, анда сәгать 2-дә, сәгать 8-дән 2-гә хәтле, 3-кә хәтле булган, ул все уже тегенче дип әйтәм инде, зомби. Дәресендә 41 сәгать анда 5 сәгать утыралар. Хәзер без дә кайтып монда анарга 3 сәгать, 2 сәгать Коръән укыта башласак та, ятла дип булмый, бармый. Шуңа күрә без төрле методлар бирәбез. Иң зур метод, иң дөрес метод инде ул үрнәк. Аны мөхиткә урнаштыру, аның шикелле егетләр арасына урнаштыру. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шакырамын, һәрбер мәчеттә диярлек альхамдулилла дәресләр бар. Һәрбер мәчеттә альхамдулилла хәзер укытулар бар. Балалар белән шөгыльләнә һәр альхамдулилла. Оларга да шулай мәдрәсәләр, дәресләр, гыйлем бар. Әгәр дә хәлеңнән килсә, гыйлем бирүче бул. Әгәр дә хәлеңнән килмәсә, гыйлем алучы бул. Әгәр дә гыйлемде алырга вакытың булмаса, тыңлап җир. Әгәр дә тыңлый да алмасаң, гыйлем әһлен яратып җир. Ләкин булма 5-нче, кем бөтенесен инкар итүче, надан булып калырсың. Бу дөньяда да